Selam dostlar, benim ismim Zile. Bugün biz İdir Yaşlar Özeginde bir de bu günlerde Tatar Yaşlar günleri uza. Şul olaydan biz mında eksperiment kerge bulduk. Yaşlar Tatarstan turunda, Tatar mühiti turunda, Tatar medeniyeti turunda bileler miken, ham küp bileler miken. Aydeyiz bir gelip qarayıq. Kızlar selam, özünüz bilen tanıştırıp bittiğiniz Elzinxar. Selam, benim ismim Oline. Min Mariol'dan. Benim ismim Dinara, ben de Mariol Respublikası'nı takdim ettim. Kadir Salavat, men Kamatomağa rayonundan keldim. Şu forumga özüm okuyum Kazan Federal Üniversitesi'nde. Selam, men Nurziye, men Оренбург өлкәсеннән, безнең яшьләр оешмасының руководителе. Мин Айсулу Габдинова, җырчы, ТНВ каналында алып баручы, һәм шулай ук мин вокал укытам. Selam, benim ismim Rüstem Galimov, men Perm'den keldim. Benim ismim Dinara. Tanış ettim. Kim болып эшлейсіз? Мен Шәһри Казан редакциясында эшлим. Әлеге шараға кім болып келдіңіз? Мен бу шараны яктырту өчен килдем. Біз бергә газетасында һәм делегат буларак. Birinci сорау, Гобәдия нинди катламнардан тора? Рис, рис, изюм, камыр. Весь рецептын өзі. Bir kızıl ірімшік дейді. Ай, кызыл ремшек, творог, Һәм тагын bir ингредиент. май, Анысы да ихан шәкер. Тауық нәрсе салар? Кукай. Кукай бездә кукай. Gubadiyada bir necha qatlam, anda bor dügü. Albatta may sağların pişib chiqqach, anları tag'in bir sloy nechik deb atala ol. İrimşik. Irimshigindagi. Nechik deb aytadi? Shunda qing'irtisdali ol. Ne ismini unutdim. Qga boshlanadi. Qirt. Dürüst. Qirtdan ta ijimish. Gubadiyada jimish. Һәм тагын bir ингредиенты бар. Тасында сары, тышында ак. Yumurta. Так, корттан тора. Аннан соң дүге, yüzüm җимеше, йомырка. Битте. Камыр. Ну камырдан инде, камыр ишлидинде инде бу. Gubadiye içinde ris, yüzüm, Әйе. kuraga deb aytam edi Tatarçaсын bilmem, hem ne kurt bula. Aның birinci kurt salasın ol kızıl ірімшік, aның üstünden ris, kuraga hem yüzüm bilen birleştirgen ne bula indi. Üstünde hem kamır bilen kaplap koyabız. Gubadiye, bizim Perm'de Gubadiye riz bilen, izüm bilen, dige bilen, izüm bilen yasıylar. Тагын 2 ингредиент бар дип. Yumurta hem testo. Кызыл ірімшік ничек алды bir Kurt. Гобәдиядә бар рис, yüzüm, корт, камыр инде, йомырка. Әйе. Икенче сорау, татарларда вечеринка дип нәрсәгә әйтәләр? Олак өйгә. Olagı. Әйе. Вечеринка, дискотек. Ансы дөрес, ләкин әниләр китте. Аулакый. Ağlağıyğa. Нәрсә баталам? Аулакый. Элегрәк, элек сабан туен кайчан үткәргәннәр? Saban toyun elik Mine hazır bitinde şəşüdən soň ötkərələr. Elik şəşü aldığından da ötkərən vaqtlar var. Birinchi qorlar bitgach ham jir chiqqach shul aralıq. Так, кыр эшләре тәмамлангач бит инде. Кызын. Бүтән нәрсәне җигаш. Шәши биткәч. Сабан туйының. Шулай ук уңыш утыртыр алдыннан түгел микән? Әйе. Беләсез микән сез? Татарстанда бабай дип кайсы шәхескә әйтәләр? Безнең бабайыбыз. Мин беләм. Ул Шәймиев. Ne Татарстанның беренче президенты. Беренче президентыбыз Шәймиевка. Әлбәттә, безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевна. Шомкай тигән икән. Юк шул. Я Минтимер Шәймиев. Әйе. Bizning birinchi prezidentibizga bobay deb indashadilar. Шүрәле былтырга ни өчен үпкәләгән? Чөнки былтыр аны алдап, агачка кулын кысып киткән. Ул аны алдаган. Әйе. Ярганда бармакларын тегергә алдаган. Что
кыскырды зажал пальцы. Мында дөресен әйтергәме, әллә шаяртып җавап бирергә? Бармаган бүрәнә ярыгына кыстырган өчен. Үпкәли аны былтыр үзенең шундый алдалап, үзенә шүрәлене алдалап киткән өчен уларга үпкәли. Бармакларын кыстырып калдырган. Беләсеңме? Мин беләм. Ул аның кулын кыстырып калган өчен һәм исемен әйтмәгән өчен һәм шүрәледән икенче шүрәлеләр көлгән өчен шул очрак өчен. Беренче театр пьесасын кем язган? Кәрим Тинчурин? Юк. Камал. Галискар Камал. Галискар Камал. Тинчурин түгелме? Танылган драматург. Камал. Камал. Галискар Камал. Галескер Камал. Галескар Камал. Татарлар язуда нинди алфавитлар кулланган? Беләсезме? Нинди алфавит? Латын. Тагын берсе. Тагын икәү биргән. Кириллица. Һәм анлардан да алдан. Гарәп. Башта руиника булган, руный булган. Шуннан соң булган гарәпчә язу, ул менә арттан язу. Аннан соң уже кириллицага күчкәннәр. Хәрефләре белән бергә. Һәм латиницага. Латиницада. Кириллица. Вау. Так, менә бераз авыррак сорау булды әле минем өчен. Алфавит тарихы гомумән. Кириллица. Беренче кириллица. Менә хәзер тиз генә әйткәч. Менә мин аны беләм бит. Мин аны менә хәзер тиз генә әйткәч, менә бөтен баштан китә бөтен ниләр. Хәтерләмим, менә беләм, хәтерләмим. Латин. Латин. Гарәп. Дөрес. Хәзер бездә нәрсә? Кириллица. Әле гарәп телендә. Ансыда һәм тагын берсе бар. Ой, әйтелмим ансы. Кириллица. Тагын. Гарәп әлифбасы һәм латин әлифбасы. Татарларның дөнья күләмендә таныткан 3 шәхесне әйтеп бирегез әле. 3 шәхес. Габдулла Тукай әлбәттә беренчесе. Бәлки бабайны да әйтеп буладыр. Тимер Шәймиев. Һәм инде төрле шәхесләрне әйтеп була, җырчыларны да әйтеп була. Ну, мин әйтәм Салих Сайдашев или Нәҗип Җиһанов дип үзе музыкант буларак. Рудольф Нуриев. Так. Менә хәзер ступор. Алсу җырчы. Һәм безнең Тукайны бөтен җирдә дә беләләрдер. Тукайны әйтергә тиеш булганбыздыр башта. Габдулла Тукай. Рудольф Нуриев. Рудольф Нуриев. Тагын берсен әйтсәң, җырчы. Җырчы исеме шим татар исеме. Илһам Шакиров. Улда. Минем уйлавымча, Рудольф Нуриев, минем иң яраткан Салават. Или дөньяны. Күбесенчә дөнья исә. Ирина Шейк. Ул крем. Аннары Мария Шарапова. Ул татар ахрысы. Габдулла Тукай, Миниханов Рустам Нургалиевич һәм Загидуллина. Татарстанның президенты дип уйлыйм. Рустам Миниханов. Шуннан соң бигрәк талантлы җырчы бар, исеме Зульфия Камалова. Ул бүтән менә дөнья буйлап татар җырларын башкара һәм ул татар телен менә шайтып күрсәтә. Һәм өченчедән Ришат Халтоля. Дөнья күләмендә түгел Ансыда бик танылган әлбәттә, ләкин дөнья күләмендә бәлки Татарстан именно? Именно татар, балет артисты. Балет артисты. Ул татар. Рудольф Нуриев. Соңгы сорау, җырны дәвам ит. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Хәзер. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Кейгә кейне ялгый, бер егет гармун сайрый. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Кейне кейгә ялгый, бер егет. Гармун нәрсәле? Yo, гармун түгел бит инде, гармун сайлый. Дөрес.
Bir егет гармон сайлый. Гармон сайрый, сандугачтай гармон сайрый да сайрый. Ялгый bir егет гармон сайлый. Кейне кейге ялгый, bir егет гармон сайлый. Күйні күйге ялгый, бір егет гармон. Әйе, рәхмәт сезгә бик зур. Бүтән сорауларга да җавап бирдегез. Күпне сораштырабыз. Тамам. Дуслар, шуның белән Идел яшәү үзәгендәге экспериментыбыз тамам. Һәм аның нәтиҗәләре белән без искиткеч канәгать. Чөнки биредә оештыручылар да, катнашучылар да татар мөхитен 100%-ка белә һәм ничек инде бу шатландырмасын. Шуның белән эксперимент бетте. Пока-пока.